Xayrli erta дуслар. Гел начарлыкны күрәсе авыр хәл түгел инде ул. Әзрәк яхшылык һәм әйбәт иттереп эшләгән эшләрендә мактап җибәрәсе килә. Хәзерге вакытта менә Южный трасса буенча барабыз Казанда. Нәрсә дип әйтим инде, тип-тигез юл, рәхәтләнеп барасың. Шуны хәле тигез, селкенми дә. Җан рәхәте. Күптән андый тигез юллардан йөргән юк иде. Җан-җаклап разметкалар ясалган. Сызыклары бар. Һәрбер машина үзенең урынында бара. Керәсе керә, борылганы борыла. Иртә белән менә тыныч кына һәрберсе үзенең эшенә барып җитәргә тырыша. Аның тигезлегенә рәхәтләнеп, шушылай русча әйтмешли наслаждаться итеп барасың. Рәхмәт шушы юллар өчен. Рәхмәт шулай ничәдер жыл сайын яңартып торган өчен. Әйтеп үтегез әле комментариядә, әгәр дә белсәгез, менә шушы аркылы яткан шытырма дип әйтик инде, сызык буй яткан тимердәнме соң инде ул? Разметка, дорожная разметка. Нәрсә өчен кирәк ул? Ни өчен куела, нәрсә өчен кирәк? Менә хәзер тагын күрәсез монда. Үзенчәлекле бер тавыш бирә машинага. Ни өчен куела микән? Белмәгәннәр белер, белеп торганнар яңадан. Шулай икән, шуның өчен икән дип әйтеп куярлар. Рәхәт әйе, тигез юл. Буйдан буйга ясадылар менә быел җәй көне 2020 ел. Буйдан буйга Южный трасса дибез инде без, халык арасындагы сүз. Тип-тигез юл. Буйдан буйга дип инде ветеринарный академия күпереннән башлап, аңганча әле, юк, Excel дип әйтикме соң инде, стадион, яңа стадионнан башлап, шушы яңа юл. Һәм ул бара ЖК Солнечный город дип әйтик инде. Шуңар чаклы бара. Тип-тигез туп-туры юл. Ярар, хәбәрдә булыйк.